Dünyadagi romantik illərinin birisi ул Франция. Birida шулай ук романтик рухлы Марсель шәһәре барлыгында беләбез. Әминә Марсель исемен йөртүче татар егетләре нәкъ шулай ук романтикмы? Әллә инде төпле, үз сүзле, таләпчан ир-атлармы? Ассаламу алейкум дип сәламлыйм сезнең һәммә барчагызны, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле тамашачылар, кадерле кунакларыбыз. Без башваткыч тапшыруының яңа чыгарылышларын тәкъдим итәбез һәм бүген бездә кунакта көчле рухлы, милли, моңлы, фәлсәфи акыллы, укыту, оештыру, җитәкчелек итү сәләтләренә ия булган ир җегетләребез Марсельләр. Әйдәгез аларның үзләре белән якыннан таныштырам. Беренче кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Хаҗи Марсель Вагизов. Икенче уенчыбыз режиссер, продюсер, актер, мөгаллим, алып баручы Марсель Мәхмүтов. Һәм инде өченче катнашучыбыз, алып баручы Рухи моң иҗат берләшмәсе җитәкчесе Марсель Әхмәдуллин. Хуш киләсез җегетләр, башваткыч тапшыруын бүген сезнең белән уздырырбыз, Алла бирсә. Шулай да уенны башлап җибәргәнче, аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, сезгә, безгә һәм тамашачыларга бик уңай булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлавыгызча, сорау миннән, җавабы сездән булыр. Һәр бер дөрес җавап сезгә 1 балл алып киләчәк. Шунысын да игътибар итәргә кирәк, башваткыч уенында 1 авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез авыр сорауга дөрес җавап бирәсез икән, сезгә 2 балл тапшырылачак. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде уенның азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, шушы супер уенның соравына дөрес җавапты яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр каналыннан әзерләнгән өр-яңа автомобильне дә бүген сез алып кайтып китәсез дигән сүз. Менә шулай. Егетләр, димәк, уенны башлыйбыз. Беренче сорау өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Авырлык үлчәү берәмлеге. Авырлык үлчәү берәмлеге. Марсель Вагизов. Кадак. Кадак. Җавап дөрес. Марсель Вагизов 1 балл. Үзегез кайсы як җегетләре, сез йортлар салдыгызмы, әллә кайларда яшәп ятасыз? Теләче районы Айдар авылыннан дип башлап җибәрәм сүземне. Шунда туып, шунда үстем дигән 2000 елда Казанга килгән идем. Әле көндә дигән Казанда яшәп ятам. Үз йортың белән? Менә барыбер без бит авыл балалары булгач тагын, ул авыл тирәсендә яшәгәнгә күрә барыбер җир үзенә тарта ул. Без инде менә 8нче ел китте бугай, үз йортыбыз белән торабыз. Җигет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкалгә туры китереп, барыбер өйрәнмәгән әйбердәген өйрәнгә тырышасың. Шулыктагы сварка булсам ул, мин теге яшерен батырын түгел, үзем теге кыймагында үзем тоттым. Аннан соң йортка терәлеп безнең анда ни тора? Адас күреп китте теге килгән көнне. Террасы, ул террасындагы әйтәм, ясап карыйм әле, торса тормак юкмы дигәнем. Инде 3нчеме, 4нче ел китте, әлхәмдүлилlah, пока тора әле. Марсель Мәхмүтовка күчик. Кадак дигәндә минем әтинең ешәйтә торган сүзе бар. Кәкре кадак та кирәк булырга мөмкин, ул улым дигән әйбер бар. Мин Казан җигете булсам да, Нагорный бистәсендә үз йортыбыз белән без яшәдек, ләкин менә Адаш Вагизов әйтмешли, җан тарта барыбер шул мөхиткә. Шулай ук үз йортым белән торам. Аллага шөкер, кадак та кадаклый беләбез. Вакыт булмаганда башка кешедән кадаклатабыз. Җай чыкканда, кирәге булганда ансын да эшләргә кирәк. Эшләтә дә белергә кирәк бит әле анысы да. Мин үзем асфальт баласы дип әйтергә кирәк, ләкин авыл рухы белән сугарылган асфальт баласы. Җәй көннәрендә авылга кайтып, барыбер дә авылның нәрсә икәнен дә, кадакның нәрсә икәнен, чүкечнең нәрсә икәнен дә барыбер тойган. Һәм шул рәвешле мин барыбер дә үземне теге шәһәр кешесе дип кенә әйтә алмыйм. Барыбер күңелдә, авылга да урын бар. Шунлыктан шәхси йорт буенча бездә теге кеше куян куа дип бездә төзеп караган идек, әйме. Шуннан соң бик авыр икән бу шәхси йорт белән тору дигән нәтиҗәгә килдек. Шәһәргә кайту, мәктәпкә барасы бар, башка төрле эшләр буенча шәһәргә киләсе бар. Шушы кайту, киту эшләре авыр икәнлеген абайлап алганнан соң, теге инде төзелеп беткән йортны азмы-күпме шул халәттә генә калдырдык та, фатирыбызда да бик әйбәт икән дигән нәтиҗәгә килеп яшәп ятабыз тыныч кына. Алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз көндәлек гыйбадәт. Марсель Әхмәдуллин. Намаз билгеле. Намаз җавап дөрес. Марсель Әхмәдуллин 1 балл.
Җегетләр, белүемчә, сезне намазда дип беләм. Тамашачыларга да бу хакта бәян итеп китик. Хәмерсез бәйрәмнәр, мәҗлесләр өлкәсендә дә бик актив рәвештә эш алып барасыз. Безне шушы 90-нчы елларда урамда уйнап йөргән малайлар дип әйтгәндә, ул чорда урам йогынтысы бик тискәре иде бит әле. Безнең әниләр бер-берсе белән сөйләшкәннәрдә, безне җибәрделәр берсендә Муйсын урамында урнашкан Болгар мәчетенә. Шушыннан бирле безнең сукмаклар салынды мәчеткә. Мин әйтәм, әле ярый шул вакытта шушы юнәлешкә кертеп җибәргәннәр. Чыннан да безнең белән шул тирәдә үскән җегетләрнең язмышы кайсы бирләрнеке тискәре рәвештә, аянычы рәвештә төгәлләнде дисәк тә була. Безнең Җәлил хәзрәтнең мәчетендә Балтачта бик матур бер язу бар. Бала чагында балаңа Аллаһ Тәгалә турында сөйләмәсәң ди, үскәч Аллаһ Тәгаләгә балаң турында сөйләргә һәм балаңнан зарланырга кирәк, мөмкин булачак дигән сүз бар. Туры киләчәк. Иң мөһиме менә бала вакытта шушы әйберне салып калдырырга кирәк икән. Бара тора, менә шушы гыйлем алган саен һәрбер гыйбадәтнең һәрбер элементын аңлый башлыйсың. Ни өчен менә шушы сүз кулланылган? Башкача түгел, Аллаһ Тәгалә нәкъ менә шушылай дип әйткән бит. Һәм Коръән сүрәләрендә дә ни өчен менә шулай дип әйтелгәне аңлашыла ки, һәм шуның белән күңелдә ислам нуры тагында күбәя арта дип әйтергә кирәктер. Яхшы, рәхмәт, Марсель. Намазга килгәнгә бер 8 еллар чамасыдыр. Шуңа күрә минем теге намазга килгәннән соң әйтә бит, до и после дип. Миндә дә шундый менә чагыштырып карарга тәҗрибә бар. Монда караш тагын, максатлар тагын 180 градуска үзгәрде дип әйтәсем килә. Чөнки мин башкачарак уйлый башладым, дөньяга башкачарак караш үзгәрде һәм ул теге намазга килгәннән соң бер инде эйфория өлеше булганнан соң инде бер әзрәк кенә аска төшүдә була. Монда инде барыбер шушы әйбергә тукталып калмыйча, менә мин намаз укый беләм һәм шуңа тукталдым түгел. Ә монда син көн саен инде булса бер гыйлем, инде булса яңалык белергә тиеш. Чөнки алга таба бара кирәк. Син урында калсаң, шайтанның бит инде аның эше берәү генә, шу адәм баласын туры юлдан яздыру. Анда шайтан инде генә эшләр эшләми. Шуңа күрә менә шушы эшчәнлек дәвамында бу бит минем үземнең теге иҗатта дагы барыбер үзгәреш булды. Шагылды. Мин әлхәмдүлилләh бүгенге көндә барып менә шушы истирада инде башка яккарак куеп, күбрәк менә шушы дини юнәлештә эшли башладык. Менә шул теге безнең Рухимның иҗат берләшмәсе, анда безнең балаларга азан өйрәтү һәм дә инде Марат Галимов белән менә шушы Рухимның дуэты буларак шушы элекке үзебезнең мөнәҗәтләребезне яңа форматта инструментлар кулланмыйча, бары тик тавыш белән генә шаригать ягыннан бер индәген тойплышка кирмичә, менә шундый әйберләрне халыкка җиткерә башладык. Адәм баласына Аллаһ Тәгалә төрле талантлар бирә. Осталык бирә, кемгәдер бит инде. Безгә инде миңа мәсәлән тавыш бирелгән. Тавыш тагын Аллаһ Тәгаләдән бирелгән үзенә күрә бер нигъмәт. Аны менә Җәлил хәзрәт әйтә, матур тавышны саклау ул ваҗиб гамәл ди. Әгәр син тавышны сакламасаң, моның өчен син гөнаһ та алырга мөмкинсеңдер. Шуңа күрә менә без бүгенге көндә шушы үзебезнең тавышыбыз, үзебезнең гамәлебез белән халыкка үзенә күрә бер дәгъват эшләп йөрибез, әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, бик күркәм. Аллаһка шөкер. Мин инде адашлардан калмаска тырышам. Балачактан ук укымасам да, адаштан да бәлкем соңрак башлаганмындыр дип уйлыйм. Төгәл үземне менә 5 вакытында укыйм дип әйтә алмыйм әлегә, ләкин шуңа тартылам. Шушы юнәлештә барасыз. Шу юнәлештә барам әйе. Алга барабыз чираттагы сорау өстән аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Зур куәт һәм дәһшәт белән үтә торган бер күренеш. Марсель Әхмәдуллин тимәгә басты. Табигать күренеше ягына килгәндә давыл түгел микән? Менә аның түгел микән дигәнен гадәттә мин сорыйм инде. Шуңа күрә сез аның җавабын гына яңгыратырга тиеш. Давыл. Давыл. Һәм менә бу чиракта бу дөрес була. Марсель Әхмәдуллин җавап дөрес, бер бал. Марселләр нинди алар? Алар менә бик давыллап китә торганмы, ичке дөньялары аларның нинди? Исем җисемне тасвирламый һәм билгеләми торгандыр иде. Мәсәлән, адаш белән хәзер бергә проектларыбыз бар, һәм мин карап торам да, исемнәребез бер үк булса да, холыкларыбыз капма каршы. Мине кая куясыз? Син белән син универсал, син шуның уртасында әйбәт. Без беребез дөрес бастырганнар, дөрес. Марсель Вагизов ут димәк, мин су булсам, Марсель Адаш Мәхмүтов инде шуның тигезләп торучы бер урталыктагы бер яхшы бер күренеше торган була торгандыр инде. Менә иҗат юнәлешенә китереп карасак, үзегезне ничек тасвирлыйсыз? Бер сүзләр бит әле. Әй, теге, мәсәле, артист кешесе
Кеше түгел. Кеше. Мин айып әйтәсез килмәгән инде. Ну шулайрак мәгънәдә бит инде. Шуңа төрле вакыт була. Артист кеше сәер кеше ул дигән сүзләр дә бар ди. Сәер кеше. Артист һөнәрмени ул дигән бар. Алар бар инде. Шуңа күрә төрле вакыт була. Кайвакта киевтә булмаган чак була бит. Кайвакта илһамланып китәсең, инде бер сүздән дәген канатланып китәсең. Була кайвакта шундый теге гадел булмаган сүзләр, ул вакытта инде күңелдә төшкән була. Менә актер, режиссер буларак сезгә бит әле Марсель менә эшләргә туры килә актерлар белән, артистлар белән дә режиссер буларак. Менә ул чиракта ничек тоясыз дип әйтик үзегезне. Күбрәк артистлар белән, актерлар белән эшләгәндә эшкә психологик яктан күбрәк карыйм. Ни өчен? Чөнки кешенең эчке халатын укырга кирәк. Һәрбер кеше үз кулыклы бит, инде шулай бит. Һәрбер кешене син эшен үз җаена саласың. Һәрбер кешегә үзенә күрә берәр төрле алымнар бар. Шуңа күрә минем чиракта, режиссер буларак чиракта мин күбрәк кешенең эчке халаты белән, эчке дөньясы белән эшлим. Абылай мин бит тиз кызучан кеше. Менә, алай, яхшы. Марсель, сезгә килгән чиракта алып бару юнәлешендә дини бәйрәмнәр булмасын, ул инде хәләл форматтагы мәҗлесләр булмасын, барыбыр да менә шыгырыңнан шыгар дәрәҗәгә барып җиткән мизгилләр була торгандыр. Шушы мизгилләрдә үзеңне йөгәнләп кала белү, миңа калса бу бик зур эшкә батырыл, эшкә көч сорый торган әйбер. Һәм шунлыктан миңа бу җиңел бирелә, чөнки тынычлыклы мин әйме. Иҗатта әлеге әйбернең чагылышы турында сөйләгәндә, мин алып баруымда да, мисал өчен, нәкъ менә теге кычкырып, бакырып алып бара торган алып баручылар рәтенә кертмим үземне, тынычлык белән, шундый бер үземчә инде аны затлылык дип тә әйтәсем килә инде. Матурлык белән, тынычлык белән кешенең күңеленә үтә торган юллар эзлим мин. Үч Марсель, өчсенең дә өч төрле фикер. Без алга таба дәвам итәбез. Егетләр, сулдан уңга 7нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Ринат Харисның бер шигыреннән юллар китерәм. Шушы шигъри юлларда төшеп калган бер сүзне табырга кирәк булыр. Эзләдем дә таптым сине. Каршыңда басып торам. Ник эзләдең дип сорама, ничек таптың дип сора. Талпынган чакта йөрәк, барлык тылсымчыдан нинди кеше көчлерәк, нинди дигән урында бер сүз. Гашыйк. Гашыйк, әлбәттә. Җавап дөрес, Марсель Мәхмүтов Дөрбал. Марсилләр нинди алар? Алар гашыйкмалар, сөя беләме, ярата беләме? Ничегрәк итеп сөю хисләрен аңлатасыз хәләҗефләрегезгә дип Соранрак дип әйтә бит мәнисе. Соранрак сөю хисләренә бер тапкыр әйткән идем аны туйда. Әйме, мин сине яратам дип икенче тапкыр хәзер әйтәм мәнисе. Мин сине яратам. Тагын бер 15 елга запасым булды. Әйе, ярату дигәннән әним Нурияне яратам, апаларым Зилә Лидияне яратам, кызларым Мәдинә Адинәне яратам, улым Мансурны яратам. Ничек кенә булса да, гади тормышта аларга бу сүзләр миннән сирәк эләгә. Шуңа күрә менә бу мөмкинлектән файдаланып, яратам мин сезне дип әйтеп куймам әле. Нормаль. Әйбәт. Минем дә шулайдыр ул. Минем әти әйтә торган иде. Тәмле булды дип әйтсә ир кеше, анысы да мин яратам дигән сине дигән сүз. Вакытында кайтса, анысы да яратам сине дигән сүз. Рәхмәт, киемнәрне әзерләп куйгансың дисәң, анысы да яратам дигән сүз. Аннары бит әле үзегез беләсез теге. Тәмле әйберне күп бирергә ярамый. Затлы матур сүзләр, алар күп булырга тиеш түгел. Шуңа күрә мин дә форсаттан файдаланып тормыйм, адаш Марсель Сыман. Шуны әйтәсем килә. Кеше бигрәк тә инде синең яраткан гаиләң яратуны сүз белән генә түгел, гамәлдә аңларга тиеш дип уйлыйм. Үземнең гамәлләрем белән, үземнең гаиләмә мәхәббәтемне аңлатырга тырышам. Әйбәт, яхшы. Мен Иң авыры сиңа калды, Марсель. Юк, иң авыры мин җиңелдә әйтәсе килә. Син просто сразу яратам гына дип камерага карап. Чөнки мин икесе белән килешәм. Берсендә менә бу очракта безнең теге, бәлки ул теге татар җегетләренә, татар кешесенә хас әйбердер инде. Бездә дә менә теге ул әйберне соранрак ие. Менә шул мин әйтәсе фикерне Адаш Мәхмүтов әйтеп куйды. Берсендә гамәлләр белән күрсәтсәң, монда инде берен сүздәген кирәк түгелдер минемчә. Сүз белән аңлатып торганчы, инде гамәлең белән син күрсәтәсең икән. Картасына акча гына күчереп куясың да. Әйе, шуның белән шул яратамы да шушы, вакытында кайтам дигәне дә шушы, тәмле булды дигәне дә шушы булачак. Рәхмәт егетләр. Мәхәббәтне, сөю хисләрен аңлатып була матур җыр белән дә дип уйлыйм мин. Шуңа күрә Марсель, менә бүген инде әле сөйләшәбез, сине актер, режиссер буларак мин инде тамашачыларга тәкъдим иттем. Шулай да синең күңелең гел җырлап тора.
Хәтта белмәүчеләр дә бардыр. Мин хәтерлим, Әругайда дигән матур гына бер төркем бар иде. Шуны әйтергә кирәк, Әругайда төркеменә барлык җырларны да киендә сүзләрен дә мин язган кеше. Шуңа күрә бүген сезгә үзем киендә сүзләрен дә язган җырны тәкъдим итәм. Тыңлыйбыз. Күзләреңә карап туймагач, кулларыңны заграк тотмагач, күңелемдә җилләр дулый, йөрәк ярсы янымда син булмагач, белсәң иде минем хәлемне, кайтарыр идем кире сине, тик син ерак офыкларда, кайт җаным, ишетәсеңме мине, кайт инде, бик сагындым сине, бик сагындым иркәм, башка түзмәм, үзем табам сине, кайт инде, бик сагындым сине, бик сагындым иркәм, башка түзмәм, үзем табам сине. Таңнар башка синсез батмагач, күзләремне томан каплагач, күңелемдә тавышыңны ишетәм мин үзеңне күрәмәгач, тапсам иде синең эзенә, эзләп табар идем мин сине, синсез яши алмыйм бәгърем, күбәләгем ишетәсеңме мине, кайт инде, бик сагындым сине, бик сагындым иркәм, башка түзмәм, үзем табам сине, кайт инде, бик сагындым сине, бик сагындым иркәм, башка түзмәм, үзем табам сине. Сүзләрен дә көендә үзе иҗат иткән һәм үзе башкарды, автор башкаручы буларак та тәкъдим итәргә мөмкин. Кайт инде җыры белән Марсель Мәхмүтов үзенә 1 балл алды, җәмәгать. Солдан онга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Математик исәпләүнең төп алымы. Гамәл. Гамәл. Марсель Вагизов 1 балл. Без алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау өстән аска 3-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Хатын-кыз исеме җырларда такмакларда җырлана торган исем дип әйтер идем бу очракта. Ни өчендер башка София, Корале, алдагы бер бар әле дигән җыр килде. Интуиция чыннан да бу очракта көчле булып чыкты. Нәкъ та шушы җырның бер үзеген сезгә тәкъдим итмәкчик. Җавап дөрес, София. Алга барыйк, өстән аска 4-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Әңгәмәнең шул исәптән нәселнең нәрсәсе була? Марсель Вагизов. Юк, туры килмәгән. Фаразлау өчен генә әйтеп карыйм инде, бәлки теге менә бөтен әйбереңдә ул әйбер булырга мөмкин иде. Ничектер дәвам дигән сүз килә. Нәкъ та шулай, җавап дөрес, дәвам. Дәвам җавап дөрес, Марсель Әхмәдуллин. Бу багасы. Дәвамчылар хакында сөйләшик. Монда инде аңлашыла, гаиләдән әйтеп китсәк тә була. Марсель, сез әйтеп киттегез, 2 кыз, малай дидегез. Җегетләр, сезнең гаиләләр белән дә ныклап танышыйк. Минем гаиләдә шулай ук кыз һәм малай үстерәбез. Исемнәре? Кызымның исеме Айша, 13 яшь, малайга 5 яшь, Шамил исемле. Үземә ошаган. Шундай ук кыю. Яхшы. Бик күркәм, Марсель Вагизов. Бездә дә шул теге ерак китмәдек. 2 саныннан Шамил белән Динә 2 бала үстерәбез, әлхәмдүлиллә. Шулай ук теге малай инде иҗат хәзрәк кенә тартылып маташкан кебек. Маташа бу ни баян буенча музыкаль мәктәпкә җыри. Шул әкренләп барыбер теге тәрбия бирергә тырышабыз инде. Шундай бер дә булачак бит әле. Кыямәт көнендә без бит әле балаларыбыз өчен дә җавап бирәчәкбез. Менә ул әйбер дигән һәрвакытта теге искә төшереп торырга тырышабыз. Чөнки балаң бит инде иң хәерле бала, иң яхшы бала, ул бит инде тәрбия, иң яхшы тәрбия алган бала. Һәрвакытта намаздан соң даган дуа кылганда, менә шу безнең балаларыбыз бездән соң дуачылар булсын дигән теләк белән һәрвакытта дуа кылабыз. Иҗат юлындагы дәвамчылар хакында сөйләшик әле. Инде бик зур эшләр алып барасыз. Рухимның иҗат берләшмәсе белән дә. Без инде 5 ел тирәсе бугай менә шу теге татар азаны буенча бәйге уздырып килә идек. Ул арасында була иде, һәм балалар арасында. Һәм менә шундый бер фикергә килдек.
дөрестән дә балаларны шушы әйбергә өйрәтү җиңелрәк. Чөнки ул теге с нуля дип әйткәндә, менә теге безгә килә балалар, ул азан әйтә дә белми. Аларны азан итәргә өйрәтергә җиңелрәк. Менә шу дини җырлар, мөнәҗәтләр буенча дагын әзме күпме эшчәнлегебез бар. Чөнки менә шу бәйгедә катнашкан балаларны ташлап бетермичә, үзебезнең проектларыбызда яңадан чакырып, алар белән бергәләп эш башкарырга тырышабыз. Яхшы, Марсель Әхмәдуллин, шушы теманы шулай алга таба дәвам итеп. Менә безнең Татарстан мәчетләрендә яңгырый торган азаннарның сыйфаты турында сөйләгәндә, бу безнең бер төрле авырткан җиребез. Чыннан да моңлы татар мәкаме белән һәм иң мөһиме гарәп аваз составын саклап яңгыраган азаннар бездә бик аз. Шуңа без инде моңа карап йөрдек тә, булай булмый, әйдәгез бу эшкә тотыныйк дип, татар азаны мәктәбе оештырдык. Бу шулай рухи моң иҗат берләшмәсенең бер юнәлеше. Һәм чыннан да конкурслар уздырып, хәзер инде балаларны нәкъ менә шу юнәлештә балаларын да, олларын да өйрәтәбез. Рауза мәчетендә, Казанның яңа ачылган Рауза мәчетендә мал балалар өчен һәм оллар өчен махсус секцияләр эшләп килә. Чөнки азан әйтү ул акапелла рәвешендә бер композиция яңгырату шикелле. Ул бик авыр эш. Азанның тәҗвиден дөрес итеп өйрәнү бала чакта ук әле теге сөйләм аппараты урнашып бетмәгән, теге кайышланып бетмәгән бер чорда балага шушы авазларны салып кую бик дөрес, бик мөһим. Адаш инде безнең шушы вокаль өлеше өчен җавап бирә, баланы тавышын дөрес итеп ачу, дөрес сулыш алу һәм шушының белән әле дөрес сулау, дөрес азан әйтү генә түгел, дөрес матур яңгырау турында без сүз алып барабыз. Мин алып баручы буларак инде аларга дөрес сөйләм күнекмәләрен формалаштырырга тырышам. Адаш инде җыр күнекмәләрен һәм шуның белән без азан вакытында гына түгел, Коръән укыганда да Коръәнне дә матур яңгыраулы тавыш белән әйтергә өйрәтү өчен үстендә алып барабыз, курсларыбыз эшли. Һәрбер кешенең үзенең моңы, үзенең мәкаме, әби бабалардан килгән шушы моңы бар. Бигрәк тә без татарларның үзебезнең моңыбыз бар әйме. Һәм миңа калса Татарстан мәчетләрендә гарәп мәкаме белән дә шубреттән дип әйтегәндә татар мәкаме кичекмәстән яңгырарга тиеш. Чөнки татар мәкаме белән кешенең күңеленә барып җитеп була. Сүз белән аңлата алмаган әйберне син мәкам белән, моң белән әйтеп, кешенең күңеленә шу җылылыкны, шу матур авазны салып кына да кешене дингә җәлеп итәсең һәм кешене биниһая матур бер тормышка кертеп җибәрә аласың. Шуның шатлар рәхәт итеп тыңлап торабыз. Җегетләр белән шул исәптән бу аһәнгә, бу дулкынга мин дә кирип киттем. Тамашачылар әлбәттә бик шат булыр иде шушы мизгелләрдә. Марсель бәлки сезнең тарафтан берәр музыкаль күчтәнәш дип әйтик микән инде бу очракта. Матур бер шигырем бар репертуарымда. Бу шигырь өчен Шәмсия апа Җиһангирова аерым рәхмәтлемен, чөнки бу шигырь күңелемдә аерым бер урынны алып, ул шәхси бер вакыйга, шәхси бер язмыш очрагына түгел, ул безнең милләтебез язмышына да туры килә торган бер шигырь, Кыйбла дип атала. Азан ишетелми, шаң да сукмый торган булганчык бер заманда, тау кадәрле күчтәнәчләр тиеп, әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп өйгә кайтып кергәнебез истә. Бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә искә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр ичеп алгач, чыкты да ул тәхәрәтләнеп. Кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңдер кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгъриб. Бергә фикерләшеп карар кылдык, кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак кына намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип, үз алдына сөйләп утырды. Син бит андый түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем әгәр яралса. Ярыла ул әнкәң исән чакта тотар кыйблаң дөрес табылса. Без кыйбланы дөрес таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбыз микән? Балаларда кыйблаң кайда дип сорарга. Афәрин. Марсель Әхмәдуллин, шуннан да шуның чаклы күңелләренә айкый торган бик матур шигырьне яңгыратты. Марсель, моңа бер бал бирми һич тә мөмкин түгел. Шигъри дулкында тапшырубыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау сулдан уңга 8нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Кешегә хас үзлек. Кешегә хас булган бер үзлек.
Марсель Вагизов. Сыйфат. Сыйфат, жауап дұрыс. Әйдәмеді ашықтан ашық сөйләшәбез. Хәлә җефтләрегездә, тормыш иптәшләрегездә кайсы сыйфат ошый, кайсы сыйфат ошамый менә. Менә туры бәреп әйтә торган җегетләр дип карап торам мин сезне. Син алай әйтмәле, кайтасы бар бит. Теге тормыш йөге белән арылып кайтасың да, авыш елмай бер каршылаймы? Шундый бер елмаюлы җиңеллеге белән дип әйтик инде. Бәлки безнең менә Коръәндә дә шулай дигән, ир кешедән хатын кызны яраттым, беләсеңме нәрсә өчен дигән Коръәндә сез анда хатынныгызда тынычлык тапсын өчен дигән. Мин менә үземнең тормыш иптәшемә шулай бер тынычлык, шулай күңелемә бер ниндер якты нурлар алам, һәм бу сыйфаты бәлки иң ошый торган сыйфатыдыр да. Менә ничек уйлыйсыз, хатыныгызга сезнең нинди сыйфатыгыз ошый икән? Ошыймы? Минем сораганым бар. Ул миңа синең ышанычлы булуың ошый диде. Ошамый дигәне бармы берәр? Андыйлар күп, аны бөтенсен әйтә башласаң. Шулай да. Шул ук хискә һәм сүзгә саранлыкка әйләнәбез дә кайтабыз. Әйләнәбез дә кайтабыз. Яхшы, ярар. Җегетләр, сезнең дә беләс килә бу фикерне. Тиз кызып китүчәнлек миңа менә бүген кирәк, или иртә кирәк, менә шундый тиз әйбер кирәк. Мин кайвакта теге шундый бер эйфория белән кайтасың бит инде. Менә хәзер шушы әйбер кирәк, менә шуны шәптергә кирәк. И шул вакытта теге сундырып куя торган бер гамәле бар хатынның. Стоп кнопкага баса торган. Менә шул сыйфаты дип әйтәсем килә. Хатыныгызга сезнең нинди сыйфат ошый дип уйлыйсыз? Шул инде Аллаш әйтте бит теге. Я моның җавабы бар. Миңа монда иң җайлысы. Мин икесе белән дә килешәм. Без менә бөтенләй менә, без менә адашна сөйләшеп та, ниме әйтә. Мин шуңда риза, мин тәрҗепләп куям. Коръәндә моның җавабы бар. Коръәндә әйтә, сезгә тормыш иптәшегездә ошап бетмәгән бер сыйфат салырмын дияме? Әгәр дә шул сыйфатка сабыр итә алсагыз, сезгә шуның нигъмәте булыр. Бу чыннан да бер без ир хатыннар өчен, хатыннар безнең өчен бер төрле коуч, бер төрле күңел табибы булып торабыз дип саныйм мин, әйме? Ул әгәр дә менә ул сыйфат ошамый икән, димәк, син шуның өстендә эшләргә тиеш. Ул сиңа һәм синең тормыш иптәшең сиңа шуның өчен бирелгән, шушы сыйфатны син үзеңдә эшләмисең икән, димәк, монда инде каракта аяныч нәтиҗәләрдә килеп чыга. Менә миңа калса, ул аңа үпкәләргә кирәкме? Әгәр дә ул синең сыйфатыңны әйтә икән, менә шул сыйфатыңны, һәм сез бергәләп аны төзәтү өстендә эшли аласыз икән, менә бу иң матуры була торган эш. Безнең тормыш иптәшләребез менә бу әйберне теге ул аны теге сине игәүләп тә әйтә ала, син нишләп шундый дип, һәм матур иттереп сине шушы ягынны төзәтеп тә җибәрә ала. Менә шунда хикмәт дип саныйм мин. Эльмира, сез телевизор артындамы бу мизгелләрдә? Сез моны ишетәсездер дип уйлыйм мин. Бик саваплы булып бу дөньяларда яшисләр бар икән әле, Алла бирсә. Шуңа күрә җегетләр, бик рәхмәт, бик матур иттереп җавап бирәсез, бик матур итеп ачып саласыз. Рәхмәт сезгә. Без алга барыйк әле. Өстән аска 9нчы сан 3 хәрефтән торган сүз. Ул әйләнә, ул күккә тия. Нәрсә турында сүз бара, Марсель Мәхмүтов? Ул әйләнә, ул күккә тия. Ул әйләнә 1, 2, 3 кызганыч Марсель Әхмәдуллин. Ой чакта баш әйләнеп күккә тиеп ала торган үзенчәлеге бар инде. Бик яш очрый мондый мизгелләр һәм башваткыч тапшыруында ул бүген менә килеп чыкты. Җавап дөрес, Марсель Әхмәдуллин. Ул фикер Марсель Мәхмүтовның менә монда болыт шикелле өстендә йөридер, мин аны тартып кына алдым. Ул аны теленә күчерә алмады, мин тартып алдым, адашма куям. Без егетләр белән сөйләштек, дәвамчылар хакында, әйме? Синең белән бу теманы кузгатмаган идек. Син инде күпмедер дәвамчы дип әйтергә була, чөнки син остаз да. Мин Казан театры көллиятендә иң яшь остазларның берсе идем. Шуның белән дә бәлкем мин шәкертләргә үзара теге мөнәсәбәткә килгәндә без бер-беребезне бик яхшы аңлый идек. Хәзерге вакытта да аңлыйбыз, миңа бик җайлы булды. Аны бит әле алып бару өлкәсендә дә хәзер шәкертләре бар. Һәм гомумән Марсель Мәхмүтовны курыкмыйча әйтергә була, мәҗлесләр алып бару өлкәсендә иң танылган, иң үз сүзен әйткән һәм үзенең хәрефләрен бу эшкә менә Казан алып баручылары, татар алып баручылары арасында иң чыннан да дан казанган мастер дип әйтергә була бу өлкәдә. Хәтта без дә аннан әле өйрәнәбез. Без әле бу өлкәгә килеп кергәндә ул инде анда күптән дан казанган иде. Һәм хәзер миңа калса бу өлкә инде аңа хәзер ул кадәр кызыклы булмый да башлады шикелле. Ул инде бу өлкәне сүтеп җыйды һәм шуның белән режиссерлыкка да китеп барды буга инде, әйме. Без һаман шул өлкәдә әле безгә һаман кызык. Ул инде бераз үсте, режиссер буларак инде тагын да үскәрәк менеп китте дип әйтергә була. Аллаһ биргәнә шөкер, әле ярыйсыз бар. Нинди генә дәрәҗәдә булсалар да, әлегә җирдән йөрүче Марселләр белән тапшыруны дәвам итәбез. Алга барабыз. Чираттагы сорау Сулданыңга 10нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Галиев
Бакиров, Ахмаджанов, Салимжанов, Гыймазетдинов, Ахмадуллин, Махмутов һәм Вагизов. Марсель! Җавапны кабул итәбез һәм башваткычның язылмаган кагыйдәләре буенча 3 Марсельгә дә бүген берәр балны тапшырсам, тамашачылар сез һич тә каршы булмассыздыр дигән өметтә. Димәк, берәр бал язып куябыз, егетләр. Башваткычның яртысын шишеп тә чыкканбыз икән, әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итер вакыт. 3 бал иясе Марсель Махмутов. Әлегә 4 балга ия Марсель Вагизов. Һәм әлегә 7 бал иясе Марсель Ахмадуллин дип белерсез. Уенабызның икенче өлешен башлап җибәрәбез. Сулдан уңга 11-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Селкену, йөрү, тирбәну, ягъни мәсәлән, хәрәкәт. Марсель Махмутов бал сезнеке. Нинди эшләр белән янып йөрисез? Мин иҗатның төрле яклары белән дә шөгыльләнергә яратам. Менә адаш Марсель әйтеп китте. Остаздан кала шулай концертлар режиссурасы, клиплар төшерү мәсьәләсе, нәфис фильмнар төшерү, шулай без кыска метрлы фильмнар төшерәбез. Аннан тыш инде күп кенә эстрада артистларыбызның сольный концертларын әзерлибез. Әйтеп китә алабыз кемнәрнеке икәнен? Мин үзем генә түгел, без бер команда белән эшлибез. Командабызда безнең мин, Наиля Хананова, Әбри Хабриев һәм Альберт Шакиров. Без бик күп эстрада артистлары белән эшлибез. Даими эшләүчеләр арасында Марат Яруллин, Салават Фатхетдинов, Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйлфан. Шулай ук Рамил Шарапов, Зәйнәп ханым Фәрхетдинова, күп инде алар. Бергә мотор иҗат юнәлешен алып барырга насыйп булсын безгә. Алга барыйк өстән аска 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль яңгырар, анда төшеп калган сүзне белергә кирәк булачак. Яраклы юлдаш тапмыйча кая чыкма диләр. Марсель Ахмадуллин. Сәфәр. Җавап дөрес. Марсель Ахмадуллин. Бар сезнеке. Сәфәр йөрергә яратасыз, гаиләгез белән һәм син аны бик матур итеп яктыртасың. Иң соңгы сәфәребез Үзбәкстанга булды. Үзбәкстанны күреп кайту максаты гына түгел, әле бер дә күрешмәгән туганнарны күреп кайту дигән максатта куелды һәм шуның белән дә ул бер төрле шундый кынлану, катыш, бераз гына курку да бар иде әле. Аны шундый кызык булды әле, ул без барган көнне безнең анда минем 2 туган булып чыга инде, сеңлем, 2 туган племянница була инде. Ул дөньяга килде. Менә шулай туры килде. Мин гомердә күрешмәгән туганнар белән күрештек һәм шул көнне без роддомда күрештек менә безнең туганнар белән. Булай төп әйбер, әлбәттә, төп кызыксыну ята минем әңгәмәдәшләр арасында да инде Төркиягә машина белән бару. Ни өчендер шулай беренче ел булай гына чыгып караган иде инде якын тирә Дагыстаннарны, анда Эльбрусларны, яисә күрше тирә республикаларны машина белән иңләп чыкканнан соң тәвәккәлләдек без берсендә әйдә чит илгә чыгып карыйбыз имештер. Чыктык, башта курку бар, әлбәттә, ләкин һаман да инде бер Аллаһ Тәгалә тәвәккәллек, бер җиңеллек бирә шул кадәр әйме. Аның бит әле мусафирның дуасы да кабул кылына. Менә без барабыз, әнисе белән. Нәрсә шаяртып кына әйтәсең, әйме? Әнисе әйтеп куя, менә шулай булса иде дип кабул кылына бит. Менә бу диндәге бөтен әйберләр алар шул кадәр рас килә, әйме? Шул хәтта һәм сәфәр йөрүләр шушының белән җиңел. Күп кеше аны аңлап бетерми, әлбәттә. Ничек инде 4 көн буе Төркиягә барырга була дигән шундый сорау белән минем инде каршыга киләләр. Сез ничек алай барасыз? Балаларыгыз ничек бу вакытта? Әмма ул шундый бер иреклек бирә, әйме? Менә туктадың бер матур җирне, күрдең, төштең син, рәхәтләнеп андагы иң мөһим кешеләр белән аралашу. Безнең анда мәсәлән хәзер инде дуслар барлыкка килде, без шушы дусларның йортында яшибез. Ул безне алып бара бакчасыннан да гектар әфлисун, җиләк-җимеш бакчалары, шушыннан авыз итеп менә шунысы иң рәхәтле кешеләр белән аралашу. Чөнки без инде теге юллама буенча Төркиягә барганда, ул теге читлек белән китереп куйган шикелле син, әйме? Син шушы читтән чыкма инде. Шушында гына йөр дигән шикелле дә, шуннан соң аның белән генә канәгатьләнми башладык без. Хис багажы белән кайтасы килә икән сәфәрләрдән хәзер. Марсель Вагизов, мин инде менә Хаҗи дип таныштырдым, тапшыруның башында ук. Сөннәткә туры китерле иттереп, әлхәмдүлилlah, Аллаһ Тәгалә шулай эшләп куйды. Баштарак мин гомер гамәлен кылдым. Кеше хаҗ инде. Һәм шуннан кылып кайтканнан соң инде шунда мен аны бүгенге көндә хәтеремдә шулай таваф кылып йөргән вакытта видеосвязьдән шалтыратам Марат Галимовка. Мәйтәм, Марат, мәйтәм, мин мәйтәм, карамый кая, Кабатулла янында мәйтәм, шулай. Мәйтәм,
шунда мин дуа кылдым. Дуа дип әйттем минем. Әй мәйтәм, Марат мәйтәм, синең белән шушы җирдә булырга ястын иде безгә дип. Һәм Аллаһ рәхмәте ярты елда үзмәде, без Марат белән шушы беренче таваф кылганда ук, гомрәне кылган вакытта ук без иртәнге намазны Кәгъбәтулла кашында 3нче рәттә укыдык. Бу менә аны сүз белән аңлатып бетереп булмый хисләрне. Без бит инде менә кайда булса барырга тырышабыз, ял итәргә дип теге кеше инде кайда булса елга бер мәртәбә ял итәргә бара тиеш дип. Без инде барабыз, анда шул теге тән ял итсен, кыйнабыз, тегесемсе ашыйбыз дигәндәй, ә монда бит жан ял итә. Аны аңлатып та алмый. Синең җаның шунда ял итә. Һәм моны күп кеше әйтә, аннан кайтканнан соң, син монда йөрисең, тәнең монда йөрисең, әмма дә ләкин күңелең тегендә әле. Ул бер ике атнан соң кайтып җитә, шу дөньяга үзе кирип китә. Шуңа күрә мин һәрвакыт әйтәсем килә, анда да гына әйттем. Мәйтәм, барлык мөселманга да шушы җиргә барып, шушы гамәлләрен кылып кайтырга насыйп булсын дигән теләк телисем килә. Амин дип куйык монда барыбыз да. Марсель Мәхмүтов, синең бер сәгатьтә вакытың юк ял итәргә. Син ничек ял итәсең ул? Минем өчен иң шәп ял ул йокы туйдыру. Дөресен әйткәндә. Тәүлеккә мин бер 3-4 сәгать кенә йоклыйм. Мин дә сәфәр кылып кайттым. Миңа шул җитә калды әлегә. Шушы энергия белән, шушы ни белән йөрим әле мин әлегә. Сәфәрләр күп булсын һәм саваплы, бәрәкәтле сәфәрләр насыйп булсын барчабызга да. Алга барык чираттагы сорау сулдан оңга 17нче сан 6 хәрефтән торган сүз җыелыш, утырыш дигәнне аңлата, Марсель. Безнең телебездә гарәп теленә килгән сүзләр бик күп. Җәләсә утыру дигән сүз, ә мәҗлис, менә утырып җыелу дигән мәгънәгә ия инде. Җавап мәҗлис һәм җавап дөрес. Марсель Әхмәдуллин бер балл. Алга барык сулдан оңга 19нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Ике көпчәкле транспорт чарасы. Марсель, Сәпит. менә мосын инде мин әйтәм, бераз аңлату эшләре алып барырга туры килер. Велосипед бит инде. Ә мосы сәпит инде безнең үзебезчә куллана торган сүз. Һәм җавап дөрес, Марсель Мәхмүтов. Алга барык истан аска 14нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Ул минем яраткан кешем. Аны яраткан кебек бер кемне дә ярата алмыйм. Бу инде ант. Бер шәхес бу сүзләрне әйткән, ләкин бу очракта әйткән шәхеснең исеме түгел, ә кем хакында әйткәнлеге кирәк. Салават Закиевичның әйткән сүзләре бу. Марсель Вагызов. Ялгышмасам, бу Әлфия апа Авзал турында әйткән сүзләрдер. Һич тә ялгыш түгел. Җавап дөрес. Әлфия Авзалова хакында. Марсель Вагызов, бер балл. Чираттагы сорау үстән аска 12нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Яз һәм көз арасындагы ел фасылы. Ул да булса, Марсель, Яз һәм көз. Җәй Җәй инде әлбәттә, җәй. Алга барабыз, егетләр, сулдан оңга 18нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Латин теленнән кергән әлеге сүз алга таба ташланган дигән мәгънәгә ия. Төзелештә кулланалар инде менә. Төзелешне башлар алдыннан, юк. Төзелешне башлар алдыннан башта менә бер схемасын булдырасың бит инде. Проектмы? Тимәгә басабыз, җавап бирәбез? Проект. Проект әлбәттә, җавап дөрес, Марсель Вагызов. Шишәбәте бит. Нинди проектлар белән ярып яшисез? Алда, җегетләр. Озан проекты белән бергәлектә бу көздән инде тагын да шулай итеп Коръән уку буенча балалар өчен курслар ачып җибәрергә торабыз, балалар өчен дә, оллар өчен дә. Әйтергә була, үзебезнең бер методикабызны булдырдык без. Мин инде билгеле аны башта үз балаларымда сыным. Ягъни Коръән укырга өйрәтү методикасы дип әйтәбез инде без аны. Менә мәсәлән, минем 3 яшьлек улым шушы методика буенча Коръән укырга өйрәнде. Мин үзем дә алай булыр дип көтмәгән идем. Ләкин теге йөгерек рәвештә түгел, әлбәттә, әкрен генә, мотор җайлап кына, әле 4 яше тулмаган рәвештә шушы методика буенча Коръәнне укырга өйрәнде. Һәм хәзер инде без беләбез, шушы методиканы башка балаларда да инде файдаланырга, кулланырга була. Марсель Мәхмүтов. Узачак милли музыкаль премия буенча эшләрне башлап җибәрдек. Бу иң зурларның. Аннары шулай ук атаклы легендар шәхсебез Салават Закиевичның юбилее тора.
Алда ул да зур эшләрдән, проектлардан булачак дип саныйм мин. Аннан тыш Минзәлә шәһәрендә театрда мен спектакль куясым бар, алла бирсә. Менә әлегә шулар. Ярар. Марсель Вагизовны күбесе җырчы буларак белә. Бер җыр ишетергә теләр идек, Марсель. Мөмкин булса. Рәсим Фасихов bir социаль челтәрдә үзенең әтисе мәрхүм Наил абый белән бер видео чыгарган иде. Шул җырны Рәсим баянда уйный, Наил абый җырлый иде. Шуңа күңелемә ятып калды ул минем җыр. Һәм шул җырны әйтәм, сөйләштек тә инде җегетләр белән, әйтәм шәп карыйк дип. Бу җыр әле бер кайда беринди җирдә чыкканы юк. Шуңа күрә бүген үзенә күрә бер премьера булсын әле. Шу башваткыч тапшыруында дип башкарып китәсем килә. Җәмәгать, тыңлыйбыз башваткыч тапшыруында өр-яңа яңгырашта халык җыры дип әйтик. Рәхим итегез. Кара дугалар килешә, баш күтәргән атларга, җанашым дияр идем, барамасаң ятларга. Җанашым дияр идем, барамасаң ятларга. Әкрен искән таң җилләре, сылысларын уйната. Әллә күңелләрем нишкә төрле уйлар уйлата. Әллә күңелләрем нишкә төрле уйлар уйлата. Акылы күлмәк кисәсендә, исле май шешәсендә, үзәкләремне үзәсең, исемә төшәсеңдә. Үзәкләремне үзәсең, исемә төшәсеңдә. Шушы матур җырны Марсель Вагизов бүген безгә яңгыратты, һәм инде әлбәттә бер балга ия булды. Алга барыйк, өстән аска 16 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Артист. Ягъни мәсәлән, Марсель Вагизов. Актер. Җавап дөрес, Марсель Вагизов. Бал сезнеке. Шушы мизгелләрдә без сезнең белән авыр сорауга күчәчәкбез. Сулдан уңга 20 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр ул. Авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 бал иясе була дип әйткән идем. Димәк, сорау. Тумыштан хас табигый үзенчәлек. Шәхси үзенчәлек. Кемнең яки нәрсәнең иң төп сыйфаты, асылы дип әйтергә дә мөмкин. Башваткыч ул шундыйрак тапшыру, хәтта соравында да җавапның бер өлеше яңгырап куярга мөмкин. Марсель Махмутов. Үзлек. Менә бу очракта Марсель Махмутов игътибарлы һәм авыр сорауның җавабын белде дә. 2 бал иясе Марсель Махмутов. Үзлек. Без сезнең белән ахыргы сорауга килеп җиттек. Өстән аска 15 сан, 5 хәрефтән торган сүз булачак ул. Ул туган якка таба чаба. Нәрсә ул, Марсель Вагизов? Шаба пояс, шаба, туган якка таба. Һәм бу очракта җавап дөрес, поезд, җавап дөрес, Марсель Вагизов. Бу бал сезнеке. Без башваткычның һәрбер сорауына да бик матур итеп җавапларны таптык. Һәм инде кайсы уенчының күпме бал җыйганын, кемнең җиңүче булуын игълан итәр вакыт. 7 бал иясе Марсель Махмутов. 9 балга ия булды Марсель Ахмадуллин. Һәм уеныбызның җиңүчесе 10 бал иясе Марсель Вагизов. Башваткыч тапшыруның шул чаклы рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Минем өчен шәхсән ул да булса инде бүләк тапшыру мизгелләре. Шунысын да онытмагыз, башваткыч тапшыру Татарстан Яңа гасыр каналында бүләк бирүче бердән-бер тапшыру. Марсель Махмутов, чакырам бүләк киштәсенә. Кимичә мандырлы сан астына яшерелгән икән сезнең бүләгегез. Ул да булса 9-нчы сан. Марсель дус 9-нчы мандырлы сан астында кәхвә тарткыч. Әлбәттә инде бу
Сиңа да, синең төркемгә дә бик кирәкле җиһазларның берсе дип беләм, чөнки көн йокламыйсыз, төн йокламыйсыз, һәр вакытта да тонуста тотарга кирәк. Үзеңне һәм инде шушы кәхвә тарткыч ярдәмендә тарттырылган кәхвәне эчә-эчә башваткыч тапшыруын бер искә алып куярсыз дигән өметтә бүләк сезнең кулларда. Рәхмәт, Рафил. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт башваткыч тапшыруына. Алга таба да менә шундый матур сораулар белән безне, үзебезне, тамашачыларны сөендереп торырга насыйп булсын. Әйдәгез. Шарабыз менеп киттек һәм инде ул килеп төшә 5нче санга. 5нче номерлы сан астында бу инде безнең тостер дигән җиһаз башваткыч тапшыруыннан һәм Татарстан Яңа Гасыр каналыннан бу бүләкне кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Алга таба да менә шушындый сыйфатлы тапшырулар өммәтебез, җәмгыятебез үсеше өчен кирәкле файдалы тапшырулар күбрәк булсын дип, үземнең якыннарыма, гаиләмә, әниемә, апаларыма, җизнәләремә сәлам җибәреп калам. Башваткыч тапшыруның җиңүчесе буларак, шарлар ярдәмендә бүләкне эзләү каралмаган, махсус әзерләнгән тузан суырткыч сезнең кулларга китәчәк. Марсель Вагызов уеныбызның җиңүчесе. Белүегезчә, җиңүчегә супер уен тәкъдим ителергә тиеш. Шөкер кылып яшим мин бу дөньяда дип. Шу тузан суырткычы белән юк айтып битербезмен. Алла рәхмәт булсын. Димәк, супер уеннан сез инде баш тартасыз. Ә без сезне җиңү белән котлыйбыз әлбәттә. Алдагы елларда да матур иттереп, исәнлектә, тыныч тормышта үзебезнең милләтебезне, динебезне халкыбызга җиткереп яшәргә насыйп булсын дигән теләк белән саубуллашам. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, башваткыч уены бүгенгә тәмам. Менә шундый алар, Марселләр, эштә уңган, йортта булган француз исемле татар җегетләре. Барчагызга да бик зур рәхмәт. Киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дип сезнең һәммә барчагыз белән дә саубуллашабыз.